Здравствуйте. А масочки есть у вас? Да, конечно. Одну мне дайте, пожалуйста. Qozon даруханаларында медицина битлиги табу безгә авыр булмады. Сатучылар әйтүенчә, кырып сибереп алып бетермәгәннәр чиратта юк. Маски есть. Сатуда битлекләр бар, салкын тиеп авыртучылар артканда ничек алсалар, хәзер дә шулай алалар. Борчылу өчен урын юк диләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Саклык чаралары җитәрлек дип министр әле узган атнада ук штаб утырышында хәбәр иткән иде. Все количество масок. Республикада кирәк кадәр битлекләр бар, ыгы-зыгы күзәтелми, даруханада кирәкле бар нәрсәнең дә сатып алырга була. Беткән чиракта үзеңә дә ясарга була, әмма битлек борынны да, авызны да капласаң, 2-3 сәгать саен алыштырып торсаң гына файдалы. Юк икән, ул үзе инфекция чыганагына әйләнергә мөмкин. На государственном уровне делать. Дәүләт дәрәҗәсендә инфекция үтеп кермәсен өчен бөтен чаралар күрелә. Битлек киеп кенә сакланып була дип уйлау да дөрес түгел. Саклану кумачауламый билгеле. Коронавирус очрагында ул сулаган һава ашагына түгел, күрешкәндә дә эләгергә мөмкин. Шуңа да кулны ешрак юарга кирәк. Халык та битлеккә генә ышанып ятмый, үзенең сыналган ысулларын куллана. Маски покупаем, ну редко, конечно, покупаем. Витамины, профилактика, контрастный душ. Кушаю БАДы, веду здоровый жизни. У всех у нас есть какие-то там народные средства, вплоть от лимона и всего прочего. Уяу булу кирәк дип белгечләр һәм эшне иң гади гигиена кагыйдәләрен үтәүдән башларга чакыра. Гөлназ Сайфетдинова, Зарина Ахметова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.